Салих ауылында яшәүче Зөлфия һәм Рафаил Идиятуллиннар бик күпләргә төрле яклап үрнәк гаилә. Алар 35 ел бергә гомер итәләр. Бәхетле гаилә тормышы борынгы гореф-гадәтләрне зурлап, кыз урлап кайтудан башлана. Бер авылныклар инде без, мин югарыштан, Зөлфия түбәнштан. Бер мәктәптә укыдык авылда, башта 3 класс. Анасы инде безне урылшырда ибәрәләр иде укырга Поповкага, Павка авылына. İnternatta tırıp, bir internatta bir mektepte okuduk indi, minden bir klaska kişi. Nu, balaşaktan uktanışlar indi, nu, ilenirge indi, urlap alıp kaçtım indi, urlap. Mine şaşı, urla oğul Tatar halkının motor elekege tradiciyesi bitindi, hazır 35 yıl elek eli ol, ezgene aktual bulgandıraya, mine şaşı künnü de sülüyor bütü güzeli. Üzü bileydi mi sen oralarda kilgenimizde? Yok, bilmiydi. O Zülfiye Samara'da işliydi. Min Ermiye'den, Ermiye saflarına kaçkan idim. Şoför bulup işlep yürüydim. Kişin oğulda konsert idi bu kaygın indidir indi. Klubumuz var idi. Eli merhum buldu indi. İpteşim Kemiyer var idi. Balaşak'tan berge üstek indi. Rafael de minülendim de davay de. Seni de eğlendirebiz diye bugün. Davay. Yaratkan kişinin bilen bir kim var diye. Nu, yürümeydi, yürümedi gibi. Şul yıldık da indi. Padruşkası, Kemiyer'in hatırı, tuşu merhum Taliye. Taliye şakır da da indi üzlerine. Şunda vardık da evüş devüş getirdiler indi. Başlık üzlü bulduk. Dört gün ekinge koytkan idim. Birinci mayga Әнелерге үй ұшырмын дейіп, елеріне үй ұған едік, бүтін нәрселеріні солдырып, кендіз. Кештен енді шоппады, ұшқым яңына кеттім. Оларының ұжы әзірліклері болған енді, кендізі ойланған болғанлар көресің. Кешен? Кештен мен де. И... Подружкама бардым, онда ұжы оның нелері, опалары келген еді, көршілері. Оннан енді оңламай ұрап тұрам бүт. Отыралар, отыралар, мәдемей, шылып бұлар кетмейлер екен қамын. Мен подружкам белән сөйләшәсем килә. Аннан инде тышка чыктык, аларга бардык. Кытыклап ара киттеләр. Аннан инде шамаладым, но уже кереп утырдык. Әбине китерделәр, әти әнине китерделәр, абыйны китерделәр. Күрш әбине абыстайны киттеләр дә никах укыттылар, тинә. Шул булды. Бер атна тырдым да киттем эшемә. Аннан инде увольнят итеп кайттым, отработка булды да. Ну, бу барыбыр егет ошаган деген сүз де ошамаган кеше белән барыбыр олай нәрсә укысалар да торып булмас иде дир. Бу аның үзенең бәйләнеп бири торган бар иде, эшәктән үк интернатта бергә тордык бит. Яшә эш тарткан инде ул я нәрсә ошо килә иде, конечно, но шу причина за шу булгандыр инде аны. Ә инде әбиләр килгәчтен әби шулай бармак янарды да, кызым. Шу булдың ди. Татулыкта муллык белән гомер итү өчен мәхәббәт генә түгел, аңлашып яши белү, ихтирам һәм игътибар да кирәк ди Зөлфия һәм Рафаил Идиятуллиннар. Хәзер бер-береңнән башка утырып шәйдәшеп булмый. Ашау түгел, шәйдәшеп булмый. Мин булмасам, китә шалтырата, кашан кайтасың? Мин үсләгә җәен басуда инде. Тупчан, тунәрсә. Китәм, давай кайт. Ризик, ризик та бер үзеңгә генә утырып үтми инде. Раз гаилә булдың, бөтен нәрсәне киңәшеп бергә уйлашып, алдан планнар кырып, бергә шулай да эшләргә кирәк дип уйлыйм инде. Бер-беребезгә инде юл бирергә тырышабыз инде. Шул ул теге эштә саклап бирсәң ул бер дә бетми. Кашан Зөлфия дәшми, кашан мин дәшми, дәшмәскә тырышам инде шулайга яңадан дуслашабыз инде. Әүп кәләшкәндә кем беренче килеп дәше. Әле ситуация харапма. Төрлешә була инде. Төрлешә. Төрлешә. Бүгенге сәкен карашыннан еш вакытта мыш без аны аңламаган биздер инде. Иптәшеңнең иң беренчесе сине кайгыртуы. Иң беренче сине балаларны кайгыртуы. Ул
сүз белән дә әйтми, күңел белән уйлап йөри. Уже сизем, что уже безне кайгырта ул. Иң беренче шул кайгырта безне. Шулайдыр дип уйлыйм инде мин. Идиятуллиннар ике балага гомер биргән, барлык шатлык сөенечләре балалар һәм онукларга бәйле. Алардан телефон аша килгән фото һәм видеоязмалар әби бабай өчен бәйрәм була. Гаилә башлыгы да хуҗабикә дә тормыш иптәшенең уңай якларын мактап телгә ала. Зөлфия ханым чын татар хатын-кызы үрнәге, ә Рафаэль әфенде ныклы йорт хуҗасы. Зөлфия гомергә шестаполотны булды иде, йортта балаларны да шунарга рәтте, что малайыбыз, что кызыбыз. Үзенә шагырнар, шестаплар. Ашык йөз инде, ашык йөз, шесталык. Мәхәббәт инде нәрсә тагы? Кайтуга инде ашарга тәмле ашлары, ризыклары белән куандыра. Бер сутка эшкә китәм, теге сауышып кайтабыз инде, тизрәгегә кайтырга инде, семья янына. Ират, әти кеше әз генә әнидән дә һәммәсеннән дә бийек өстә булырга тиеш. Мин Рафаэльне шулай дип уйлыйм инде. Аллага шөкер, балаларга әти булды. Балалар бик үлеп торалар әтисе өчен. Әти, әтием, әтием. Уже алдан кайгыртып, алар бөтен мәшәкатьләрне, бөтен проблемаларны әле алар үзләре алдан решат итеп, аннан гына безгә җиткерәләр. Шул аның Һәм менә ирешелгән уңышлар Рафаэль абый әйтте, бу төзегән йорт бергәлектә диде. Сезнең шәмене уңышлар нәрсә ул? Уңышлар. Ул сөйләгәннәр барса да дөрес инде, шул уңыш. Елда бер стройка белән маташты ул. Бер елны ине, юк ине, өч ел. Аннан соң инде икенче иттертеп абзар малларыбызга. Аннан мунча. Ана елда гараж шул тырышлыгы аркасында инде. Тырышлыгы Аллага шөкер. Һәм менә бүгенге тормышыгыз нәрсә белән бара, ничек яшисез? Нәрсә белән яшисез? Бүгенге тормышыбыз малларга бәйле инде. Малчылык. Малчылык, әйе. Малчылык. Күптән инде ул. 2005 елда колхоз таралды, совхозыбыз. Шуннан бирле инде Елда бер тана, елда ике тана шулай кала-кала, әле бик үрчеделәр. Шул малдан инде бөтен табышыбыз. Моның чынлап та шулай икәне йорт ишек алдында ук күзгә ташлана. Капканы ачуга ук аллы гөлле чәчәкләр, бакча тулы җиләк җимеш. Алар һәр эшне бергә эшләргә күнеккән. Авыл кешесенең җәй иртәсе бакча эшләре, сарайдагы маллар һәм кошкыртлар караудан башлана. Бүгенге көндә Идиятуллиннар 30га якын мөгезле эретерлек асрый. Шуларның 15-е савым сыерлары. Җәй айларында маллар җәйләүгә китә. Сарайда бары тик кичкенә бузаулар һәм колынын йөрткән ат кала. Аларны тәрбия әйтү өчен дә көне буе вакыт кирәк. Җәйнең кыл уртасы. Авыл кешесе өчен җаваплы мәл, запас мал азыгы пешән әзерләү чора. Гаилә башлыгы сменалы эшеннән кайту белән тракторын кабза. Тимир атының әзерлеген тикшергәннән соң пешән әзерләү хәстәре белән мәшғүл була. Койшак авыл җиренең авыр хезмәтеннән соң бакчада бергәләп эшләүдә җанга ял бирә ди Идиятуллиннар. Дөрес, татулык үзеңнән, ә мул тормыш ул тырыш хезмәт нәтиҗәсе.
связи с закрытием в магазине одежды и обуви для всей семьи «Московская ярмарка» объявлена распродажа 50% на весь товар. Ждем вас по адресу Пионерская, 11, за торговым центром ГНС. В Бавлинске мукомольный комбинат требуется, водитель вилочного погрузчика, слесарь, механика, оператор лесовыбы, грузчики, лаборант. Официальное трудоустройство, спецодежда, своевременная заработная плата, аванс зарплата от 30 до 40 тысяч рублей. Обращаться по телефону 8 961 372 69 99. Для организаций, продолжающих свою деятельность во время режима повышенной готовности, медицинский центр «Ваш доктор» предлагает проведение исследований на предмет наличия антител к новой коронавирусной инфекции. Обращаясь в «Ваш доктор», вы получаете быстрый результат, организацию выезда на предприятие, оформление всех необходимых документов, гибкую систему скидок. Телефоны для записи 8 937 323 0022, код города 34 767 300. Баулы районында бик көп үрнәк гаиләләр яши. Аларның берсе Кызылъяр авылында гомер итүче Рәшит һәм Фәнимә Мәҗиповлар. Йөрәкне йөрәккә бәйләп, кулны кулга тотынып, бергә тормыш юлыннан атлый башлаганнан 55 ел сизелмидә үтеп киткән. Рәшит абый да Фәнимә апада тумышлары белән Балтач районыннан. Әткәй сугышка киткәндә мин бер айлык бала булып туып калганмын. Балачагым шул бик авырлык, авыр вакытларда үтте инде. Минем шу абыем 39-нче елда, апам 36-нче елда 3 баланы әнкәй 6 ел бер үзе карап үстергән. Ну, балалы шуннан соң инде әткәем 46-нче елны 41-нче елны киткән, 46-нче елны шул җәй көне кайттым дур. Мөтәннәләрдән соңра кайтты бер елга. Ну, мин аны хәтерлим инде, бу вакытта мин 5 яшь иде. Әткәйнең бәлки гармоны бар, ел гармоннан тотып, авылда бөтен ираклар җыелышып, мин әткәйне каршы алырга, апам, абыем белән каршы алырга барды, ул мине кочаклап, күтәреп алды. Менә шушы хәтеремә сеңеп калган инде менә. Без инде икебез дә Башкортстанның Балтач районы, ул Тимкәдән булса, арап 7 генә километр, Чукалы дигән авыл. Мин шунда туганмын. Әтиәнем исәннәр булдылар. Без 4 кыз бала. Үстәк мин иң бәлеке, олы 3 апам бар ая. Берсе инде җир куйнында иң олысы. Әле без үшәү исәнбез, Аллага шөкер. Әтиәнемнәр инде бик хезмәт яраткан кешеләр, икесе дә. Әтигә инде, әтиемә инде шутсыз аның эшләгән эшләре ул 78 яшенә кадәр колхозда гел ат белән эшләде. Аның кулыннан ат төшмәде. Әнием дә инде ул вакытларда колхозда урак уралар, көлтә бәйләүләр, әнә шундый эшләр бар, ул да бик тырышып эшләде шул эшләрдә. Аларга ярып, без дә йөрибез инде.
Şunun için indi biz onlardan kurup, üzübiz de bir hizmetini yarata atırgan kişiler bulabıştık. Onların ikisi de bola şaptan ok bilimge amtılganlar. Rəşit abi Ağul Xujalığı İnstitutunu tamlağan, ömürün Ağul Xujalığı ülkesine bağışlağan. Fidakar hizmeti için vaxtında zor bülekke, 3 bronzu medaline layık bulgan, hizmet veteranı isimin alğan. Xalıqqa mən yardım etdim. Birsin də qanaqlandırmayacaq. Qoysana oqça kerek mənə, duyut kerek kerek, qoysana yorma kerek, qoysana un kerek. Mənə şu aytıb, bu bir tırmış şimdi. Bu bizden kalxozda, kalxozdan zorluğu 10 min hektar paşnısı qına var yani. 4 oğuldan, 4 oğuldan, 5 oğuldan tıralar. Onlar orada mənə şulay suranıp gelirler. Mənə şimdi Конечно, ол хожалыгын ол вакытта алып бару бик оор болду. Фенима опа педагогия училищесин тамамлаган, өмүрү бою бүтүн жанын тенин берип, балаларын окуткан һәм тәрбиялаган хизмет ветераны исеменә лайык булган. Элек менә специалистларны кел күчерип йөртәләр. Минем иптәшемне шунда ебәрделәр дә агроном итеп, колхозга баш агроном итеп, и шунда күчтек без. Шул авылда без 10 ел яшәдек. Мин 10 ел түбән класс балаларын окуттым. 10 yıldan sonra indi yonadan benim iptäşimni ana şu Baltaş rayonunun Qaltas Baltaş dol Qaltas rayonuna işke verdiler. Onda verdiler de şuna indi biz urunlaştık. Onda poselok var Krasnyi Holm diyen. Ana şu poselokka biz üy alıp şunda urunlaştık hazır. Ana şunda indi ul işlediğinde sorta ispitatelni uçastık diyen uçastık var yanda. Mana şu kolhoznyň zirnoların şaşıp, eksperimentler, ispitaniyalar yasap, rayonlarga torataları. Ulan da şüledi, minan da Vargaştan'dan sadikka vaspitateli tıbışke girdim. Üçüncü sadigi, ol burilçekler sadigi, bikbay sadigi de ol, şunda min 30 yıl şüledim şu sadikta. Ярата білу бәхет ол. Рәшит абы білен Фәнеме апа, бұл изгі тұйғыны ғымыры бойы сақлаған кішілер. 1966 yılda Şiber Yegit Rəşit hem Şoya güzel kız Fenime bir-birsine ğümür boyu birge bulurğa degen vağda bireler. Bugün onlar hislenip, rahatlenip, özlerinin tonuşu, qauşu tarihlerin isketişireler. Мен өзім бек ерға, бүйуге, спектакльлерді ойнарға ол вақытта бек яратам еді. Ауылда бетінде әлек мына шул оқытушылар, спектакль қоялар деп ойқалық яратайды барда келелер. Шунда хәзер как раз без инде репетиция ясыйбыз, клубка жыйылдык. Окытушылар, яш кызларбыз инде барыбыз да. Клубка жыйылдык та инде шунда репетиция ясап, репетициядан соң инде элек вечер деп сөйлеләр. Гармон иптәшем ул вакытта әзерә гармон шыгырдата иде инде. Ул хәзер гармон уйнарга утырды инде. Без элек биюләр бар иде инде. Барлы бию, шундый-шундый язалы биюләр хәзер кебектәй тансыман сандыйлар түгел инде. Шундый иде. Шуларны уйнап инде хәзер таралышабыз инде әле. Минем арттан бер колхозның дом культураның директоры йөрергә итә инде. Шуннан мин инде әйттем, әкрен генә чыктым. Мин чыктым, минем артта инде бу карап торган була инде мине, бу килә инде. Шулай итеп теге йөрегән җиргә торып калды инде. Шуннан мин Рәшит белән танышып инде, шуннан соң ана шулай йөреп киттек инде. Танышуны ничек тип әйтергә инде? Менә йөрәк дигән нәрсә бар бит инде. Шул бер күрү белән теге йөрәк нәтиҗәгә ятты инде. Бер күрү белән шуннан ул әле сөйләмәде бер сөйләмәде. Шуннан мин ничектер бу кудаңга барамыйм, кайтамыйм, кайт барамыйм бу. Ул сөйләттем дә мин аны бергә бардык. Анысын төшереп калдым әле. Шуннан бергә бардык та сөйләшеп-сөйләшеп шуннан кичкә кадәр тордым икән. Apalar da men apa an etti bitin yüzne yer kreş kalışın an kitçek tam indi men aşla etip mene ondan ne okuganda hotlar yazıp tırtım indi onda onda ne tege nak bizinga şagaş matur etip hotlar yazarsan bitin at kırıt kalır salasın men aşla etip ol mene ol üzinden üze tege yürekke yakın ittirip güzelliğine getirip Ulan söyleyip kine anlatırlık da tekrar. Ben aşılı ayıp bana şunu da ineyim dur. Üzerine bir yemli vakıga bırakken. Ona kadar da gala da ne tam iken indir. İşker tam iken indir. Bu sinik, bu siz iki kız birge kuşulur gati iş.
deyip olay tege sırazı etmese de siz hele baka birbiri gizine tanışırız. Sizge buna iki gizine kuşulur kadar kirek bulursun adam deyip deytem iken hıdayı tegeler. Şimdi vakıplar bulgandır indi buna. Şöyle deyip minin kümülüme kirdiğul. Ondan ne buna tura bura tağına kadar kire bura inna şöyle deyip buna. Yaşadık indi buna 55 yıl yaşadık. Şunu ukin min ona koşun. O şul hatlı. Hoş su pişirge deysen mi? O nindi güne eşke tutunsa da beylem deysen mi? Nes neçik nindi büyük başlar beyle, o nindi maturiyeti bütene birler beyle. O şundu ungan indi. Hoş su da pişirge şunda. Bizir de akvarı, beyli de üç üçünü bir gülü şart bana, bu bitindi. Ondan bakışağa da çöp gitti. 15 yıl ilik Müjipovlar boğalarına yakınırak buluyuk deyip Kızılyar oğluna kilip tüpleneler. Bugün Müjipovlar sabırgına, boğaları, ınıkları hürmetinde ğümür baskışlarına örleyler. Biz bilesiz, biz min en bəxitli boğa bu dünyada. Потому что benim etiyim de var, benim etkiyim de var, enkiyim de var, benim bəxitli boğa. Onlar benim için bir kakatno целый яблоко. Олар миңа бүтүн якка үрнәк. Олар миңа үрнәк бирәләр. Олар миңа яшәргә көч бирәләр. Ата инә булганда, бу дөньяда баланың яшәргә мотивациясы була. Аларның безнең менә минем әнкем, әткем исән булганда, минем канатларым бар. Мин бүтүн менә нигә балаларга әйтерем. Соклагыз атагызны, инәгезне. Инәләрегез булганда, сез иң бәхетле бала. Без Yaşı bizim konutlarımız, bir tulkılanabız. Şul tiklim rahat bu dünyada mene enki bilen etkiyim mene 55 yıl yaşadılar. Onlar mene urnek, mene onlarını hatırlayayım, gel mene primer. Mene onlar soğuşkanı bulmadı, dirgeşkanı bulmadı. Men şundi galede üstüm. Onlar benim için mene kuyaşlarım. Олар мені, мені күйош көбі керекілер. Мен оларға ертен тұрам да, әнкейім, әткейім келелмесем де, қаларығыз нешек. Әнкейім, әткейім нешек екуладығыз. Оларың тоғыш нешеткеш, менің қонытларым көбі ұшасым келе. Шынды рахат. Шыңа көре, кемнің отасы инесі бар, соқласынлары отасын инесін. Олар бізге мені ешерге күш берелер. Балалары, ұнықлары, Рәшит абай белән Фәнимә апаның зур тирәкләре, күкләрдән бирелгән бәхетләре. Ә бәхет ул, матур картлык, бер-берең белән тыныч итеп гомер юлыннан атлау, балаларыңның хөрмәтен күрү. Менә иптәшем Фәнимә белән безнең мөхәббәт, яшьтән катышкан мөхәббәтне әлегә кадәр саклау. Һәм дә менә шушы бергә балаларны бергә карау. Үзебезне карау, ул мине минаны караулар. Менә шулар алар бар да бәхет белән бәйләнгәннәр. Мин гомерем буе бәхетле булдым. Фәнимәгә өйләнеп. Фәнимә минем яным ул. Мин аңа телефонга да яным дип язып куйганмын. Бәхет дип кенә бәхетле булып булмый. Без икебез дә ул да мин дә ул ир кеше, мин хатын-кыз ике семьяда үскәнбез. Ике тәрбия алганбыз. Хәзер без кушылгач, ана шу ике тәрбияне бер итеп оңнап яшәргә тиешбез. Иң беренчесе булырга тиеш бәхетле булу өчен кешене хөрмәт итү. Хөрмәт итү булырга тиеш. Аннан соң аның исәнлеге булырга кирәк, исән яшәү кирәк. Балаларыңа үрнәк булып тормышны алып бара белергә кирәк. Без малларны бик күп карадык, ана шул Башкортстанның нигендә. Малларны без балаларыбыз белә бергә карыйбыз. Менә аны сала безнең өчен зур шатлык булды. Аннан инде бер-береңне хөрмәт итү. Менә шул менә хөрмәт итсәң бер-береңне. Түзеп яшәсәң, түземлек кирәк иң беренче тормышта. Менә шул мин чын бәхетле бу дөньяда. Балаларым да минем ак итеп тора безнең балаларыбыз. Менә кызым уже кичә звонит белән килеп җитте. Менә улыбыз хәзер кайта 25-ндә. Ул бик ярагендә. Сабырлы. Ул да кайта. Менә алар килеп кайту белән килә, нинди эшләр бар эшләшеп итәләр. Бу тоже бәхет. Bugün biz tozi isen biz el Allah'a oyağı biz zayıri biz. Ve bugün bir çok magazin kadar var olmayan kişiler var bu yaşta. Bu bekhet tügül müsün kızım? Bu bir bekhet. Hıdayı tağıla biz gəşin dediğiz ömür birgen. Nınsına min vigrek tesiyinim. Vigrek tesiyinim. Bugün hali biz isen soğuz. Bollar biz yerdem ite.
Bu zor bəxt. Bu bir zor baylıq bizim için. Şu 55 yıl ömür etdiyimiz bizim için ey zor baylıq. Biz ona kuanıp bitirmemiz üzeriz. Şoklanıp bitirmemiz üzeriz. İş kişini bir nesil işletmeyin. Biz irten turabız, dünge kadar biz iş. Mola biz manda bulmasa da, biz gil kışın, jeyin, biz gil işte. Bokşada, üyde, bu senin iş, bu menin iş deyip, min turganım yok. Üzümden kutun kız işi bitse, min her vakit ona buluşar atırsam. Müjipovlar oğlunun en tırış hem oğlan bulğan qoylası. Fenime opa iskitkeş Xujabike, onun üstürgen gülleri, beylegen uyuq başları pişirgen aşsuğu maqtauğa layık. Rashid abuy tüplü, oqılı qoyla başlığı, qolı iş bilgen yurt Xujası, xotınına şın ir, balalarına örnek ədi, onuqlarına tərbiyeli, tərtipli babayda. Sırat allazin engamte aleyhim, gayril mektubi aleyhim veled dollin. Müjipovlar qoylası mul tabın ortına birge jiyilirga, silöşirge, işler planlaştırıga yarata. Bu alar üçün en bəxitli mizgiller. Bismillahirrahmanirrahim. Mana bir dəmni də bərməşlər pişirdim. Okay, bu yıl jilək bolar mikan? Bigirək tırşta issezrək jiləkke barırga mikan ilə? Aptırga mikan? Onun için kimi gelir kızım? Kuday nasip etse, jileği de olur, rızıkka yazsın, şolaydı biz. Biz yaşaktan indi mandipal odalar yok idi, indi koyaşı koyaşı, yangırı yangırı, indi eri eri bidir, ya tutarıp jilekler jeyip koytabız, hazırın dandı jileklerine bir sirek duruyoruz, böyle jileklerine bir voktadılar kızım. Peki, öyle... Jilek ciğerge, biz bir gelip koyabız, indi maşinayla oturtup, yani bidireleri alıp koyabız, bidirelerini tutarıp koytabız, şimdi yıllar, motor yıllar buldu. Bu yıl jilek vakt zaman dili, sizde bu sizde jilek ciğerde bir uğur. Öyle etki, öyle işte gelsin bizden jilek giydip koyalı. Kırlaşıp jilek suyup koyduk gelin ki, ey mi? Neler anlarsın? Tatu ömür кичүрүши әби һәм бабай унуклар өчен дә яхшы үрнәк булып тора. Я своих внуков я очень люблю. Они у меня очень добрые, гостеприимные, трудолюбивые. Они являются для меня примером во всем. И в день 55-летия их совместной жизни я бы хотела пожелать им крепкого здоровья, счастья, благополучия и долгих-долгих лет жизни. Рәшит абый белән Фәнимә апа үтә дә оста бакчачылар. Барлык сөенечләрне, авырлыкларны уртак күтәрергә өйрәнгән гаилә дөньяларын онытып, бирелеп, хезмәт тәмен белеп бакчаларында эшләргә ярата. Монда гөрләп кура җиләге өлгерә, кыяры, кабагы, борычы үсеп утыра. Рәшит абый агроном буларак җир эшен бик белеп, җаваплы итеп башкара. Шуңа уңышны да алар күп итеп ала. Төрле сортлы помидорлары турында ул бик озак сөйләргә әзер. Мул уңыш алу серләре белән дә бик теләп булыша. İng birinci sort soylarga kerek. Yoksa sort yesi bulsa, buna kratka stibilni sort. İdilini stibilni, вот на сторону мы коротко стебельный. Коротко стебельный тем хорошо, она быстрее этот помидор образуется, помидор. И она краснеет быстро. А югара үсә торган сорт, югара үсә торган сорт. Алар әкренерәк үсәләр, но помидорлары аларның соңрак образуется. Şuna kura bana mısır sınkırak, kızgırak kırak. Mısır bana hazır Eylül ayında yetişe, Eylül ayında başlatırız. No. Aman da indi bu hot kireginde bana benim foyadan, daha mokteminde. Foyam ut kıbıgan utup da var, ut kıbıgan suyun da seyir var, binanı kürmede kolan poçakta. No, yetişken de buluşalım, su taşıp, su salıp durup, neden. Bana şimdi üstüne getirişabız, neşik temine. Yafrakların bir çastağlar gayında. Yafrakların, oski yafraklarını hep izletme pastayını özüp duruyor bana. Asta bitkana kura. Yafraklar astağına yok. Bine. Bine yafraklar. Asta olsa şişkege minme. Şu asta yafrak kagına ne bitanye kola. Şuna kura indi biz ana asta yafraklarını özüp duruyoruz. Bu şişkat indi bulagadere bana bizden tırışlık kayında. Күне төнешенең үстендә дөндәбез. Барыбер памидорны ашаячакбыз инде. Мәхәббәт ул йолдызларга тең хис. Гаилә мәхәббәттән башка яши алмый. Ул мәхәббәт булганга гына озын гомерле була. Рәшит абый белән Фәнимә апа Мөҗиповлар бу җылы хисне гомер буена саклап, кадерләп, үрнәк булып тормыш сукмагын бергә дәвам итәләр.